Xayrlı gün, hürmetli tamaşaçılarımız. Efirde yıldızlık mizgilleri tapşırığı. Hem гадәттәгечә шимбә көнне biz sizge Созвездие yıldızlık festivalinin сәләтле yıldызчыклары турында сөйлейбез. Жер ул байлык чыганагы. Һәм һәр бер милләт анда үз өлешен кертә. Дөнья файдасы өчен. Шулай дип әйтте бөек композитор Петр Чайковский. Һәм бүгенге вакытлыча студиябызның кунагы Мизгел җыр театры җитәкчесе Нәфисә Исхаковна Ахмәтшина моның турында барсын да белә. Исәнсез, Нәфисә Исхаковна. Нихаят без сезнең белән дә очраштык. Нихаят сез безнең тапшыруыбызның герое булдыгыз. Чөнки элеккеге тапшыруларда без сезнең турында күп кенә сөйләштек. Менә инде бүген сез үзегез дә үзегезнең һөнәрегез турында, балалар турында сөйли аласыз. Сөйләп бирегез әле, менә эшегезгә ничек килдегез? Һөнәр җыр укытучысы һөнәрен ничек сайладыгыз? Һәм инде менә Мизгел җыр театры ул бик күп сонлы балалы ансамбль, шулай дип әйтсәк тә булаймы? Алар белән эшләүе ничек? Сораулар әлбәттә бик күп. Башлап җибәрегез. Мин Казан музыка клиетінің вокал бүлегендә белем алдым. Аннан соң Казан шәһәрендә консерваторияга вокал бүлегенә кирдем. Тамамлагач Йорчаллыга килдем. Мин үзем академик җыры белән шөгыльләндем, ләкин эстрада җырының нәрсә икәнен күз алдына китерә идем. Кем буласы килә иде? Бәлки җырчыдыр. Әйе, җырчы буласы бик килә иде. Ләкин тормыш теләге буенча мин педагог булдым. Тормыш мине искиткеч педагоглар белән очраштырды. Алар мине бик күпкә өйрәттеләр. Мин Йорчаллыга килгәч, музыка мәктәбенә кергәч, академик вокалы турында сүз дә юк иде. Күбесенчә без хор җырлавы белән шөгыльләндек. Минем класска, вокал классына шундый яхшы малайлар килеп эләктеләр. Дамир Закиров, Фәрит Фәйзрахманов һәм Рузиль Гатин. Шушы 3 малайдан Мизгел җыр театрының иҗат юлы башланды да инде.
Этот год для нас юбилей. Быйыл безнең юбилей. Мизгел җыр театрына 25 ел. Шундай зур тормыш кисәге һәм шундый күп көч кертелгән анда. Бу тормышта иң шатлыклысы ул сәләтле балаларны очрату. Син аларга юл ачасың. Килеп чыгамы, юкмы, бәлки аның турында минем чыгарылган балаларга карап әйтеп буладыр. Белгәннәрем, башкара алганнарым, күңелемнең яртысы, буларның барысы да балаларга бирелгән. Минем белән искиткеч команда эшли. Мин үзем өчен шундый минем кебек музыкаль тормыш белән яшәүче команда төзедем. Нәфисә Исхаковна, менә сез әйттегез, сезнең белән зур команда эшли дидегез. Ә менә аларның эшләре нидә тора? Алар ни эшлиләр балалар белән? Командада эшләү ул айрым махсус бер проект буларак күз алдына килә. Ул проектка бар нәрсә дә кертелә. Сәләт, мөмкинчелек, мөнәсәбәтләр. Безнең команда турында әйткәндә, ул тулысынча балалар дип яшәүче кешеләр. Аларның тормышлары белән саулаучы. Без номерларны ничек әзерләгәнебезне беләсегез киләме? Без дөнья күләмендәге җырлар тыңлыйбыз. Хореограф Екатерина Алексеевна шунда ук сюжет уйлап чыгара. Соңыннан без аның белән озак сөйләшәбез. Сюжетны җырга салабыз. Концертмейстерлар, педагоглар Лилия Фатовна, Гульнас Илдусовна, Нелли Фатовна партияларны өйрәнә башлыйлар. Мин шул процесска керешеп, малайлар өчен уңайлымы, кызлар өчен җайлымы, сопрано, альтлар өчен, аннан соң барысын бергә җыябыз. Интегәбез, уйлыйбыз, яхшы булырмы, начармы, биргә мөмкинлекләр бармы, яхшы күренерме. Бу шул кадәр озын һәм катлаулы процесс, ләкин бик кызыклы. Чөнки кешеләр эштә, алар шуның белән яшиләр. Моннан башка аларга мөмкин түгел. Бу безнең процесс. Біз шул кадәр бәхетле кешеләр, чөнки без белгән, яраткан һөнәребез белән шөгыльләнәбез. Soy capitán, soy
гадәти сораубыз, әлбәттә, ул Созвездие йолдызлык фестивалендә беренче чыгышыгызны хәтерлисезме? Һәм хәзер шул сорауны мин Нәфисә Исхаковнага да бирәм. Нәфисә Исхаковна, истәме сезнең беренче чыгышыгыз? Мин бик яхшы итеп беренче чыгышыбызны хәтерлим, балалар да бик тырыш иделәр. Ул чакта миңа чыгышыбыз бик яхшы итеп күренде. Бәлки ул шулай да булгандыр. Беләсезме, мин күптән түгел генә үземне шундый уйда тоттым. Созвездие йолдызлык белән бергә булган вакыт эчендә мин бик күпкә өйрәндем. Әгәр элеккеге Нәфисә Исхаковнаны һәм бүгенгесен алсаң, бүген миңа мактау сүзләрен әйтсәләр, әйе, мин куанам. Ләкин ялгышларга күрсәтсәләр, минем куанычым күбрәк. Чөнки мин аңлыйм, менә ул, колак салырга кирәк, үзеңә корал итеп алырга. Элек мин яшь һәм кыю идем. Нинди җыр белән чыгыш ясадыгыз ул елларда һәм инде уңышлы булып чыкты ул чыгыш? Вы знаете, мы тогда уже брали Беләсезме, без ул вакытларда татар җырларын сайлый идек. Мин үзем Уралда тудым һәм бала чагым шунда узды. Ә инде зур тормышта чаллыга килгәч, миңа бик халык иҗатына күмеләсе килде. Шуңа күрә мин үзем өчен принципиаль рәвештә татар халык репертуарын байлам. Миңа бу бик кызык. Шундый күп кырлы, моңлы, киң. Әлбәттә, ул татар халык җырлары.
Нефис Исхаковна, менә ике гран-при иясе җитәкчесе буларак нинди сыйфатлар булырга тиеш? Җитәкчедә беренче очракта. Ну, во-первых, наверное... Беренче очракта, минем уйлавымча, һәрбер педагогның тормыш юлында нигез салучы педагоглар очрарга тиеш. Это первый момент. Икенчедән, синдә шөгыльләнү өчен шундый көчле теләк булырга тиеш. Омтылышың, теләгең бар икән, син бөтен нәрсәне булдыра алачаксың. Һәм иң мөһиме, ул балаларга карата мәхәббәт. Син ул балаларны яратырга тиеш. Син үзеңне тулысынча аларга биреп бетерергә тиеш. Әмма менә бүгенге балалар, төркемебездә ничә бала шөгыльләнә, алар белән эшләү җиңелме? Алар белән нинди репертуар сайлыйсыз? Алар белән ничек костюмнар әзерлисез? Һәм инде созвездие йолдызлык сәхнәсенә чыкканда ул балалар теге элеккеге 2000 елдагы балалардан аерылып торамы? Әлбәттә, чөнки бүген җырларның төрләре шактый. Ләкин без кызганычка каршы элеккеге репертуарга кире кайтабыз. Элеккеге җырларга. 50-нче, 60-нчы елларны алабыз. Аларның көйләре һәм эчтәлеге шундый яхшы иде. Җырларлык, эшләрлек материал бар иде ул вакытта. Әлбәттә, халык җырларына әйләнеп кайтабыз. Балалар турында әйткәндә, балалар һәр вакытта да яхшы. Малайлар белән эшләргә бик яратам. Малайлар ул айрым балалар. Чөнки кызларны алганда, алар һәр вакыт җаваплы, алар эш сөючән, әдәпле. Ә малайлар алар шул кадәр шук, тиз. Аларның бар нәрсә уенга әверелә. Алар шул кадәр төрле. Шуңа күрә малайлар белән эшләргә көч күбрәк куела. Һәм инде нәтиҗәлелек. Малайлар җырлаганда минем өчен ул зур сөйнеш.
Kuşa kuşa gül şeşek Yuri mirken ikimizge bari matur kileşek Matur varның da maturu singilgeyim bidigine Sayrar kışım bau bau kayım jiljiləge singine Matur varның da maturu singilgeyim bidigine Sayrar kışım bau bau kayım jiljiləge singine Çilekleri pişkenme, üzülüp jirge düşkenme Jileklerinin alsuva, yüzlerime düşkenme Ekşeynin kişleri, pişken jilek isleri Siz bulmağa canlarımda canım ellen işledi Ekşeynin kişleri, pişken jilek isleri Siz bulmağa canlarımda canım ellen işledi Akşayının kişleri, pişken jilek isleri Хаминде Нәфиса Исхаковна, тапшыруыбыз ахырында гадәттәгечә без созвездие йолдызлык турында, созвездие йолдызлыкның юбилеена багышланган теләкләр юлыйбыз. Бәлки җитәкчеләргә, бәлки катнашучыларга, әти-әниләргә әйтәсе сүзләрегез дә сезнең дә бардыр. Самое главное, Иң мөһиме организаторам бу конкурса, конкурсны членам оештыручыларга, жюри, всем девушкам, жюри әгъзаләренә, которые, сәхнә артында эшләүче за кулисами, бар кызларга хочется пожелать зур огромного сәламәтлек телисем килә. здоровья. Бәхет, Счастье. аларга шундый ук Хочется команда пожелать, булып чтобы у них калуын вот телисем они килә. оставались той же Чөнки без командой, алар белән потому күп что еллар много лет мы с таныш. ними Менә шундый знакомы. Вот такой кешелекле человеческой мөнәсәбәт, поддержки, отношений, когда они могут ярдәмчелек подойти и сказать, барысы да яхшы булачак. «Прошу, Алга дип дерзайте, әйтүләре вперед». безне А канатландыра. молодым Ә яшь педагогам педагогларга не надо ничего бер говорить. нәрсәдән дә Надо курыкмаска, пробировать. булдырып Надо карарга кирәк. слышать тех Ярдәм людей, кулын сузучы которые кешеләрне вам ишетергә подсказывают. кирәк. Үсәргә Надо һәм расти тик и алга идти гына вперед. атларга кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Нәфиса Исхаковна белән сөйләшкәннән соң дөресен әйткәндә минем үзебезнең дә шаһлыга килеп, Мизгел җыр театрында шөгыльләнәсе килә башлады. Бик зур рәхмәт сезгә, Нәфиса Исхаковна. Исән-имин булыгыз. Сезгә уңышлар, сәләтле балалар, менә дигән малайлар. Һәм инде безнең фестивалебыз менә шушындый матур төркемнәр белән байып торсын. Очрашканга кадәр, дуслар, исән-имин булыгыз.